Хайырлы көн мөхтәрәм тамашачылар. Бүген 29 гыйнвар көнендә барчабызга да хайырлы җомга сәгатьләре теләп, сезнең белән туры эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Уясында ни күрсә, ышканында шул булыр ди безнең халык. Аның әтисе белән әнисе дә мең төрле газаплар күреп, халыкка хезмәт итү юлыннан тайпылмады. Шуңа да аларны бердә шикләмичә татарның алтын баганалары дип саныйбыз. Инде чират аларның балаларына җитте. Алар да бүген әти-әнисе үрнәгендә халкым дип яши, аңа тугры хезмәт итә. Бүген аларның берсен студиябызга кунакка чакырдык. Мансур Аяз улы Гыйләҗев 1961 елның 29 гыйнварында Казанда язучы Аяз Гыйләҗев гаиләсендә туа. Әнисе Нәкыя татар теле укытучысы. Бер туган абыйсы Искәндәр тарихчы галим, әнисе Рашат эшмәкәр. 1983 елда Казан Төзүче инженерлар институтының архитектура факультетін тәмамлаганнан соң Мәскәү проектлар төзү фәнни тикшеренү институтында эшләгән. Нәкъ шул елларда беренче пьесаларын иҗат итә. 1986 елдан башлап язучылык эше белән һөнәри шөгыльләнә. Татарстандагы һәм Россия төбәкләрендәге татар театрлары аның күп санлы пьесаларын сәхнәләштерә. Күктау, Бөркетләр, Байгал, Бибинур кебек фильмнарның сценарий авторы. Мансур Гыйләҗев Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Туфан Миңнуллин исемендәге премия лауреаты. Хатыны белән 3 бала үстергәннәр. Хайырлы көн, Мансур әфәнде. Хайырлы көн, хайырлы көн. Шундай икеләтә бигән көнне вакыт табып студиягә килү өчен бик зур рәхмәт. Тамашачыларга искә төшерәм, бүген әлбәттә беренчесе инде җомга бәйрәме булса, җомга көне булса, икенчесе Мансур әфәнденең туган көне. Шуңа күрә андый көнне сезне бүләксез калдырасым килми. Бөтен студия исеменнән, бөтен телерадио компания исеменнән сезне котлыйм. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Ничек соң Мансур әфәнде? 60 яшь бит инде ираттан яшәр булмыймы? Хатын кызыкы булса яшәрик. Ничек хис итәсез үзегезне менә бүген? Бүген бәйрәмчә бик кызык чор икән. Бик зур игътибар матбугат тарафыннан, телевидение, бик күп интервьюлар алалар. Бик күп язалар минем турыда, бик күңелле икән. Туган көндә бик күңелле икән. Бик күңелле икән. Шундай бик күңелле чор, минем интервьюлар бик зур бәхәсләр тудыра, көтелмәгән бәхәсләр. Шуңа миңа аларны бик күзәтеп тору, тыңлау бик кызык. Аннары инде 60 яшь ниндидер менә нәтиҗәләр ясый торган чор дип уйлыйм мин. Шактый иҗат ителде. Анализлау көннәре дип уйлыйм мин. Юкка түгел бит инде элек 60 яшьтә пенсиягә чыгаралар. Хәзер юк инде. Хәзер юк, без өлгермәдек. Шуңа күрә шактый эшләнгән. Менә шушы көннәрдә санап чыктым, минем 37 премьерам булган икән. Субханалла. Субханалла. Шактый гына фильмнар төшерелде. Аннары мин бит инде бик режиссерлар белән эшләргә туры килде. Дамир Сиражиев, Марсель Селимҗанов, Фәрит Бикшинтаев, кино өлкәсендә Илдар Игафаров. Бу бит инде бик зур бәхет. Шулай. Аннары эшләргә теләк бар. Аллаһ шөкер, көч бар инде. Көч бар. Мөмкинлек бар. Амин шулай булсын, алга таба да шулай итеп иҗатыгыз чәчәк атсын һәм әле бу юбилейлар бер генә булмасын алга таба. Иншалла. Хәзер яңадан теге яшь вакытка кайтсак, менә кайбер күп вакытта инде әти-әни үзе михнәт күреп авылда булмасын, шәһәрдә булмасын, үзенең һөнәренә балаларын якын җибәрәсе килми. Менә мин сөйләнгәндә җиткән дип, бездә бер укытучы булган җиткән, бер язучы булган җиткәч, әтиегез сезне язучы булырга әзерләдеме? Юк, әзерләмәде, дөресен әйткәндә. Бу аның өчен көтелмәгән хәл иде. Ләкин мин әйтеп киләм, кешенең һөнәре, кешенең язмышы ул кан белән килә, генетика белән. Кан хәтер дигән әйбер бар име? Шулай. Менә аннары бит без 3 малай име. Бер анадан, бер атадан туган балалар име. Өчебез 3 төрле, өчебез 3 һөнәрдә үзебез сайладык бу һөнәрләрне. Характерлары төрле, һөнәрләр дә төрле. Шуңа күрә менә бөтен нәрсә килә. Кыйбла бер. Кыйбла бер. Кыйбла әлбәттә. Һәр менә әти-әни үзенең баласын әлбәттә кеше итәсе килә бит инде, әйме? Аңлашыла инде, һәр кайсыбыз да шулай. Үзебездән яхшырак итәсебез килә балаларны. Ләкин хикмәттер, безнең милләттә халык яхшы иткәндә ана телен икенче планга куеп, менә рус телен белсәң кеше булырсың,
иң беренче чиратта рус телен бел дип үстерәмне сез иҗатта хәтта ике телдә иҗат итәр дәрәҗәдә телне беләсез. Татар телендә дә Аллага шөкер, рус телендә дә. Менә бу нәтиҗәгә ирешер өчен нинди булырга кирәк? Әти-әни, гаилә мөхите. Әлбәттә бу бик зур сорау, ләкин менә тапшыру кысаларында Бер кайчан да үзеңә каршы бармаска кирәк. Үзеңә каршы бармаска. Ничек инде мин әниемә мама дип эндәшим, рустар мамашы дип эндәшәм. Әлбәттә мин аңа әнием дип эндәшәм, әбием дип эндәштем гомер буе. Шуңа күрә безгә тел өйрәнү ул табигый нәрсә иде. Безгә бер кайчан да әти әйтмәде, татарча сөйләшегез, урысча сөйләшегез. Ул бик табигый нәрсә иде. Гаиләдә без татарча сөйләшә идек, мәктәптә урысча һәм ике телне без шулай менә сеңдердек. Әти әйтә иде, чит тел өйрәнегез. Чит илләргә чыгарга, шуңа күрә безне балачакта алдан күргән ул да. Немец теленә, инглиз теленә өйрәтә башладылар 5 яшьтән. Шуңа күрә чит телләрне өйрәттеләр безгә. Бу телләр үзләре сеңде инде, үзеннән үзе. Аннары Казанда яшәп ничек инде теге кыен түгел бит инде татарча өйрәнү, урысча өйрәнү. Балалар үзегезнең балаларыгыз менә хәзер нәкъ көчләп тора көчәймиме менә бу процесс? Ничек дип әйтим инде? Телгә игътибар. Юк, мен әйтәм бит табигый бара бөтен нәрсә аныклар үзеннән үзе ничектер менә өйрәнәләр. Өйдә дә, мәктәптә дә хәр өйрәтәләр бит инде. Шулай менә бик ни табигый. Бернинди көчләү булырга тиеш түгел минемчә. Көчләү булса каршылык туа. Эшләргә кирәкми бер. Шулайдыр, ләкин менә кичә генә бер җегет белән сөйләшергә туры килгән иде. Татар җегете бөтен яктан, исем фамилиясе дә, чыккан җире дә Кукмарадан чыккан. Һәм беләсезме нәрсә дип миңа гаҗәпләнеп. Мин инде ди Казанга студент булып кергән. Монда ничә елдан бирле яшим ди. Һәм телем онтыла башлады диде. Казанда, Кукмарадан килеп Казанда. Чөнки монда ди сөйләшергә туры килә. Эшем дә русча, идә русча сөйләшәбез ди. Менә бу да табигыймы? Сезгә бәлбәттә бу бер яктан табигый, сәнгать белән кызыксынырга кирәк. Менә театрга йөри башласын, һәр менә дигән спектакльләр бар. Яшьләр өчен куелган. Тел практикасы кирәкме? Аннары бит Казанда бер генә театр түгел, берничә театр, үзешчәннәр бар. Шуңа күрә кич сайын театрга йөрергә була. Мәсәлән, мин менә Мәскәүдән кайтканнан соң көн сайын театрга йөри идем. Бу бик шәп тел мәктәбе. Театр. Аннары аларга кирәк берәр китап, шундый безнең элек язылган романнарны, хәзер язылган романнарны бер китапны укып чыгасың. Менә иң яхшы сүз запасы. Сүз запасы. Аннары китап уку кызык та бит ул. Шулай инде. Менә театрга килеп җиттегме? Театр. Сезнең Бишурагызны хәтерлибез. Безнең буын кешеләре хәтерли торганнар, миннән яшьрәкләр дә хәтерли торганнар Бишура. Бишурадан соң күп әсәрләр куелды бит инде. Камал театрында да, башка театрларда да. Бер сызыктан бара торган исәнмесез Микулай. Менә бу сезнең әсәрләрегез, соңгы вакытта иҗат ителгән әсәрләрегез. Ләкин Бишурадан соң сискәнеп калган идек. Ничектер ул сискәндергән иде безне. Анда теге пессимистик рухта тәмамлана, хәтерләсәгез, бернинди дә Бишура юк ди теге әле генә кичә генә шашынып җөргән кеше, безнең җыртыбызның рухын саклаучы Бишура бар дигән кеше юк дип әйтә, мәҗбүр була юк дип әйтергә. Шу халык арасында яшәп. Исәнмесез дә һәм Микулайда бөтенләй икенче. Бу сезнең фикерегез үзгәрде дигән сүзме яшь белән? Әллә башка төрле сәбәп бармы? Мин 30 яшымда, бигрәк тә 25 яшымда мин үземә бик нык ышана идем, мин бик кыю идем иҗатымда. Мин шулай тоя идем үземне, бөтен сорауларга минем җавабым бар иде. Мин хәтта Ояз Гиләҗевкә ниндер киңәшләр бирә башлаган булышырда. Әтигә балалар ул вакытта көлемсерәп, елмаеп куйган иде. Мин ул елмаюны бик яхшы хәтерлим, чөнки мин аны ул вакытта аңламаган идем, нишләп ул шулай менә елмаеп куйды минем киңәшләрне. Мин уйлаганча җитди киңәшләрне. Аннары менә өлкәнәя бардык, сораулар шул ук иде, җаваплар үзгәрә башлады, җаваплар тормыш коррективлар кертә башлады. Тормышлар коррективлар кертә башлады, карашлар үзгәрә башлады һәм җаваплар кими башлады. Һәм менә өлкәнәя бара, сораулар арта, җаваплар кими. Менә хәзер җаваплар күп,
сораулар күп, җаваплар ул сорауларга һәм сорауларның саны да арта бара. Хәзер бит инде менә нидер глобализация дигән сүзләр барлыкка килде, аннары теге искусственный интеллект дигән. Шуңа күрә шуңа шир килеп истәлде, безнең кулыбызда бәйле торган. Бер нинди пессимизм хисе белән яшәргә бүгенге көндә безнең хакыбыз юк. Һәр бик көчле оптимизм кирәк. Шуңа күрә пьесаларның финаллары оптимистик булырга тиеш, минемчә. Киләчәккә карау. Менә шушы шикле күренешләргә, глобализация, интеллектуальный разумга каршы торыр өчен, менә иҗатта безнең иҗат беренчедән милли булырга тиеш. Һәм бик оптимистик. Шул хәлдә без исән калабыз. Сезгә бу тагын бер соравым бар. Менә бу бит инде хушаулым килеп истәлде соңгы премьерлар арасында, авыл белән хушлашабыз. Шуннан да без белгән авыл, без белгән тормыш белән бергә без белгән тел китә. Килешәсездер, име? Без белгән гореф-гадәтләр китә, шуның килмәгәе, кыйммәтләр үзгәрә, тормыш кыйммәтләре үзгәрә. Безне алдан инде авыл китә. Нинди театр китә, нинди тел китә? Мин беләсеңме, мин хатыныма әйткәнем бар. Син беләсеңме, иң кыйммәтле йортлар кайда булачак? Иң караңгы авылларда, интернетсыз, юлсыз, газсыз, һәр кире юл башланачак. Табигатькә кайту. Табигатькә кайту. Чөнки балалар бөтенләй табигатьнең нәрсә икәнлеген, урманның, елганың, гөмбә җыюның нәрсәләрен оныта башладылар. Минемчә хәзер кире процесс башланачак. Кеше менә шушы процесслар, менә мин әйткән теге глобализациялардан качу өчен качарга кирәк булачак. Исән калыр өчен. Куллыкка эләкмәс өчен интернетның сау булыр өчен бит әле саулыкта кирәк шул. Саулыкта кирәк, исәнлектә кирәк, саф һава кирәк, балкырты кирәк, умарта кирәк, чәчәкләр, үләннәр җыю, саф һава. Менә шушы нәрсәләргә кайтыр минемчә. Шуңа күрә минемчә авыллар кире янланып, яңа тормыш булачак минемчә. Ул чөнки монда шәһәр, зур шәһәрдәге ширләр, һава юк, астмалар, аллергиялар, шулардан котылырга була бер юл белән генә. Кире табигатькә, кире авылларга кайтырга һәм ул процесс башланды. Сирәккән кешеләр хәзер балаларын саклар өчен, исән калдырыр өчен, авылларга кайталар. Башланды ул процесс. Бик сирәк булса да. Театр, тел. Театр мингел әйтеп килә, менә ул безнең иң зур мәктәбебез. Безнең менә санап карасак, безнең 17 профессиональ дәүләт театры бар. Һәм һәр районда, күп авылларда үзешчәннәр бар. Сез күз алдына китерәсезме? Хәзер пандемия булса да, ничә меңләгән кеше кич сайын театр залларын тутыра. Һәм алар татар телен ишетәләр, татар телен белән кызыксыналар. Чөнки спектакль бит мактырып, аңламасаң бит аңламыйсың. Телне белмәсәң спектакльне аңламыйсың. Шуңа күрә мәҗбүри түгел, кызыксынып менә шулай телгә. Кадердә табылган әле менә соңгы вакытта, әйе. Театр ул безнең мине әйтеп киләме, ул безнең театрга йөрү, ул безнең зур традиция. Шуңа күрә менә театрның роле телне саклау мәсьәләсендә ул бик зур. Менә сез бер әңгәмәгездә татар балалары дигән кавым барлыкка килде бит, әйтерсезме? Татар милләте бар бит инде, һәм татар балалары дигән милләт. Яңа милләт дип уйлыйм мин. Аны Шиңгиз Айтматов әлбәттә катрак дип әйтә, маңкортлар дип әйтә алар, Сез аңа теге матур исем тапкансыз, татар балалар дип. Менә аларның арасында нинди аерма бар, маңкорт һәм татар балалар дигән. Маңкортлар алар бөтенләй алар маңкортларда өмет югалган. Алар өметсез кешеләр. Һәм хәтер югалган, Аларның хәтерләре югалган, аларның теге башларын кысып, аларның канын үзгәрткәннәр. Генетика үзгәргән. Менә безнең менә яңа татарлар, менә шушы яңа буын, аларда өмет бар. Чөнки канда бөтен нәрсә саклана, генетикада. Безнең бит тарих бик зур һәм бик көчле. Кайда сакланган ул? Әлбәттә ул архивларда, китапларда һәм кеше канында, генетикада. Кеше кире әйләнеп кайтачак, чөнки кан барыбер кайный,
кан уйный, яшьләр кызыксына башлый, кемнәр без, каян без чыкканнар, нишләп безнең шундый исемнәр, урыс исемнәре түгел, безнең башкача, фамилия да башкача. Кеше менә шуның белән кызыксына башлагач, кире милләткә кайта. Менә шушындый процесс ул хәзер башланды. Минем танышлар арасында шундый Бар аны мисаллар, Ие. Амин, шулай була күрсен. Мансур әфәнде, сезнең сценарий буенча язылган Байгал, Күктау. Күктау, Исәнмесез хәзер. исәнмесез һәм Бибинур. Бибинурны әйтмәдем мин беренче чиратта, Бибинурны, мин Бибинур үзем дә кеше күрмәсен дип, иратның җылганын кеше күрмәсен дип бикләнеп карап, җылап караганым хәтерләйме? Менә тагын да шундый сценарийлар бармы сезнең папкаларыгызда, яки булырга җыенамы? Бар сценарийлар, беренчедән язылган сценарийлар бар, ләкин алар бик тарихи фильмнар, аннары бурлаклар турында мәсәлән, ул бик зур масштаблы, Бюджетлы дип әйтәбез. бюджетлы, киң бюджетлы. Без әле безнең милли кинематограф минемчә әле әзер түгел шундый зур проектларга. Ул киләчәктә без әйләнеп кайтырбыз, бәлки кемдер әйләнеп кайтыр ул сценарийларга. Хәзер заманча, заман таләпләренә туры килгән, менә шундый мәгънәле бюджет дип инде әйтим. Заманасына уразасы ясарлы бит. Шундый фильмнар кирәк. Һәм мин бик бәхетле кеше, минем фикердәшем, минем замандашым Илдар Гафаров бар. Әлбәттә, сез тандем белән эшләгәннәр, аталган фильмнар күбесе. Хәзер фильм төшерелде инде, менә Исәмесез дигән фильм, хәзер монтаж эшләре, башка эшләр бара. Фильм Алла кушса быел экраннарга чыгачак. Амин, шулай Ләкин булсын. хәзер без инде әзерләнәбез яңа проектка. Дәвамлы булсын. Дәвамлы булсын. Менә шулай эшләр бара, яңа сценарий. Мансур әфәнде, кызганычка каршы бик кызыклы әңгәмәбез азагына якынлашып килә һәм без Марсель Пруст сорауларына күчәргә мәҗбүрбез. Кызык. Сезнең төп сыйфатыгыз? Тырышлык. Иратлардагы югары бәя торган сыйфатлар. Иман, Хатын-кызлардагы матурлык. иң зур җитешсезлегегез? Мин кайбер вакытны курку хисенә, шикләнү хисенә биреләм. Яраткан шөгылегез? Агач торту. Сезнең өчен иң зур бәхет нинди? Бәхет ул күп төрле. Ул бик сирәк барлыкка килә. Ул ниндидер мизгилләр. Ул беренче мәхәббәт, ул өйләнү, ул бала туу. Иң зур бәхетсезлек? Якын кешене югалту. Нинди илдә яшәргә теләрегез? Үземнең милендә, хәтта шәһәрне дә үзгәртәсе дип. Алыштырмас идеме? Мин Казанда гына яши алам. Яраткан чәчәгегез? Мин гомумән чәчәкләрне яратмыйм. Менә хатын минем гортензия дигән чәчәкне ярата. Гортензия яратам. Якын әйтегез, Шуны үстерәбез без. Яраткан төсегез? Яраткан төс мин җәй көне ак төсне яратам мин. Киресенчә, Карт төсен эзлим, ак төсне сагынам. Кыш көне инде киресенчә яшел төсен. Күзләр минем сагынам, менә хәзер яшел төсне күрәсе килә. Яшеллектән. Тансык име? Яраткан язучыларыгыз? Яраткан язучы, иң яраткан язучы минем Аяз Гиләҗев. Шикләнмичә әйтәм. Яраткан ризыгыз? Яраткан ризыклар ул төрле, яхшы әзерләнгән ризык дип әйтермен, ятиренем мин. Әни әзерләнгән ризык, хатын әзерләнгән ризык. Яратып әзерләгән, име? Яратып, тәмле иттереп. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Мин акылсыз кешеләрне яратмыйм, томана кешеләрне. Тарихта яратмаган шәхесләрегез бармы? Лаврентий Павлович Берия. Тагын нинди сыйфатка ия булыр идегез үзегез? Батырлык. Батырлык җитми миңа. Һәм авыр сорау булса да бирәм, чөнки сезнең шикелле фәлсәфи һәм гомумән драматургка бу сорау бирелергә тиеш дип уйлыйм. Сез ничек уйларга теләрегез? Нәк Ризван Хамид кебек. Ризвановый төнгө бергә кадәр язып утырган
анаржыклары айткан һәм иртәнге 5-тә бер тавыш чыгармыйча жан берген. Аз хаста, тиз үлем. Тиз үлем. Амин. Шулай була күрсен. Ихлас җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Тагын бер мәртәбә Шакырыгыз. туган көнегез белән котлыйм. Иҗатыгыз тагы да артып торсын, безне сөендерегез. Тамашачыларга мин булай дип әйтергәм. Караңгы дип зарланганчы үзең бер чыра булса да яндыр дигән борынгылар. Андый мөмкинлек һәр вакыт булган, бар һәм булачак. Исәнлектә күрешик.